Xeyirli kun dostlar, men bugun coach psixolog Илюзә Әменовада қонақта. Xeyirli kun dostlar, big shot sizning barlig'ingizni da әлеге канал аша күрергә, бу тапшыру кысаларында һәм зур рәхмәт Алиягә биргән мине чакырганга, дөресен әйткәндә, шушы тәкъдиме өчен аңа һәм әйдәгез әле, нинди темаларга сөйләшәбез микән бүген? Илюзә апа, мен бу очрашуга, интервьюга әзерләнгәндә бик күп темалар карадым. Һәм яшь үсмерләр арасында иң актуаль тема ул самооценка, үз бәяләү. Бүген шул турда сөйләшеп үтәсем килә. Да, әйтергә кирәк, бик кызыклы тема. Дуслар, менә син үзең дә яшь үсмер буларак, хәзер инде сиңа ничә яшь, әгәр дә 14 бу секрет булмаса, сер булмаса. 14 яшь, менә инде син хәзер яшь үсмерлек чорында, иң кызу чорында, дөресен әйтергә кирәк, һәм сине дә бу сорау, самооценка, үз бәя соравы борчый торгандыр дип ышанам. Аннарысын бу тапшыру, әйтергә кирәк, ата-аналарга да бик кызыклы булачак, дуслар. Киттек, нинди сораулар микән? Күбрәк инде яшь үсмерләр арасында түбән самооценкалы балалар. Бу нәрсәгә шулай икән? Нигә балаларның самооценкасы төшә? Дөресен әйткәндә, чыннан да бу сорауга бер генә җөмлә белән җавап биреп булмый, дуслар, үз бәягә бик күп әйберләр, әйтергә кирәк, йогынты ясый кешеләр, гомумән тирәлек дияргә кирәк. Иң беренче инде әлбәттә үз бәя гаиләдә формалаша. Гаиләдә формалаша, иң беренче үз бәянең формалаша башлавына әти, әни, иң якыннар, абый, апалар булырга мөмкин, улаймы, сеңлеләр булырга мөмкиннәр, димәк, безнең якын туганнарыбыз, әти, әниләребез йогынты ясый. Һәм менә шушы үз бәянең дөрес дип әйтәм инде, адекват, нормаль үз бәя формалашсын өчен, әлбәттә инде әти, әниләр, якыннарыбыз бөтен көчләрен дә куерга тиешләр. Һәм менә шул моментта инде берничә аспектны да билгеләп үтәсе килә, әгәр дә түбән үз бәя формалашкан икән. Мәсәлән, түбән үз бәя формалашкан икән, әти, әниләр дә моңа йогынты ясаганнар, якыннар да йогынты ясаганда, дуслар да, мәктәп дә, бөтен җәмгыять әйтергә кирәк, түбән үз бәя формалашуына инде йогынты ясаган, һәм син дә түбән үз бәя формалашкан. Нәрсә эшләргә соң моның белән? Моның инде әлбәттә инде әгәр дә син үзеңдә сизәсең икән түбән үз бәя икәнен, монда бер шундый ысул бар дип әйтергә кирәк, хәтта менә Алия, әгәр дә син үзеңдә чыннан да бераз гына үз бәяң түбән икәнен сизәсең икән, син дә аны эшләргә мөмкинсең, бер ысул бар. Аның өчен син ике төрле бер кәгазь бите аласың, каләм аласың, һәм ул кәгазь битен икегә бүләсең. Беренче колонкага язасың син бөтен үзеңнең плюс якларына, бөтенесен дә язасың. Анда трешке халәтеңдә, синең тышкы халәтеңдә, тышкы кыяфәтеңдә, гомумән, мәсәлән, мин тәмле ашарга пешерә беләм, җырлый беләм, бии беләм, анда әниемнең бик нык кайгыртам, әтием белән дус мөнәсәбәттә, әни апайларымны карыйм, менә шуларны да күршеләремне хөрмәт белән, игътибар белән, менә бөтен нинди плюс дип әйтергә табасың үзеңдә, мактый аласың үзеңне, шулар өчен барысын да язасың. Мәсәлән, минем почеркым яки менә шул язмам матур, матур рәсем ясыйм, матур прическалар, менә нинди бар, сөйләмем матур, тавышым матур, җырлый беләм, менә бөтен нинди мөмкин. Хәтта беләсезме, мин менә тышкы кыяфәтеңдә синең үзеңә нәрсәләр ошый дип сорасам, яшь үсмерләр алар тезеп китәләр инде. Ешаган бер дә юк. Югыйсә, менә әгәр дә мин сораулар бирә башласам, алар күрәләр, шунда менә кашың ошыймы сиңа? Кашымның формасы матур. Менә бит бер плюс. Күзең ошыймы сиңа? Минең күзем менә коңгырт шундый матур карие глаза дип әйтәләр, коңгырт төстә, матур җырлар да бар бит әле. Күзем ошый. Менә минем икенче плюс. Шулай итеп без алар белән карый, тышкы кыяфәтенең дә вполне нормаль икәнен килеп чыга. Һәм инде икенче колонкага язасың минус якларыңны үзең. Нәрсәләр сиңа ошамый. Мин анда әйтәләр, мин ялкау, кеше сүзенә карыйм, мәсәлән, игътибар итәм инде, кеше нәрсә генә әйтсә дә кәефем төшә, үпкәләүчән, көнләшүчән китәләр минусларым тезеп. Менә шул ике багананы да тутырып бетергәннән соң, иң кызыклы момент. Хәзер менә шул ике баганадагы язган сезнең сыйфатларыгызны да сез үзегезнеке түгел, менә ниндидер бер чиктәге образны итеп укырга тиеш буласыз. Мәсәлән, күз алдына китерәсең бер кыз баланы, синең очракта, минем очракта хатын кызны, һәм мин аңа укыйм плюс якларын укышны, һәм минус якларын. Һәм карыйм мин аңа, ничек ул минем күз алдында.
ниндирәк минем күз алдыма баса. Бу ысулны эшләгәнче үзеңнең үз бәяңне билгеләргә кирәк. Мәсәлән, 1дән 10га хәтле ничә балл синең үз бәяң? Менә Алия әйт әле син миңа. Синең 1дән 10га хәтле үз бәяң күпме? 7. 7. Субханалла, 7 бик яхшы. Менә 5кә хәтле әйтәләр икән, 5 дип әйтәләр икән, ул әле әйбәт. Аллага шөкер. Менә вообще шәп диергә мөмкин, әйме? Менә сез до дип әйтәм инде, бу методны эшләгәнче эшләп карыйсыз, әйме? Һәм икенче өлеше, мәсәлән, 7 дип күрде безнең Алия үзенең үз бәясен, әйме? Һәм менә шушы ысулны эшләгәннән соң, теге кешегә перевод ясап инде, димәк, бу сыйфатларны икенче кешегә киендереп дип әйтәм инде. Укыганнан соң карыйсың да менә шушы кешене читтән бәялисең. Һәм ул читтән бәяләгәндә бөтенләй икенче. Һәм син аны иманым камил 9 балга бәяләячәксең. Һәм менә шунда без күрәбез үзебезнең плюс якларыбызны. Һәм менә минем тәкъдимем яшүсмерләрдәге бигрәк тә, әйме, плюс якларга тотынып яшәргә. Була шундый момент, сезгә 16 яшькә хәтле, менә 12 яшьтән башлана хәзер яшүсмерлек вакыты керә башлый, әйме? 16 яшькә хәтле бөтен килеш формалашып беткәнче. 12 яшьтән 16 яшькә хәтле бары тик плюс якларыгызга гына ябышып яшәргә тәкъдим итәм, чөнки сезне шушы плюс якларыгыз минус яклардан сөйрәп алып чыгачак. Була бит әле шундый, например, бик катлаулы ситуацияләр, һәм әйтәләр, менә мин үземнең кыюлыгым аркасында бу ситуацияны җиңеп чыктым дип әйтәләр, әйме? Димәк, бөтен булган боткада, әйме, аны кыюлыгы сөйрәп чыгарган, шуның кебек. Менә шушы плюс якларыгызны сез үзегезнең спасательный жилет кебек күз алдына китерегез. Образлар белән яшәгез, чөнки сезнең тормышта әле башыгызда шундый матур образлар, сезгә кумирлар бар сезнең тормышыгызда, әйме? Сез кемгәдер үрнәк итеп ошарга тырышасыз. Менә шундый матур образлар белән яшисез сез, әйме? Кемнәрнең да болытка менеп утырып йөреп киләсе килә, кемдерне тагын нәрсә, әйме? Сез әле шундый тәмле вакытта яшисез. Шуңа күрә сезгә менә шул плюсларга тотынып, шул плюслар сезне сөйрәп чыгарлык итеп яшәргә тиешсез. Менә шулай түбән үз бәя белән көрәшүнең дип әйтәм инде, әйме? Ул 1дән-1 дип әйтмим, бик күптән бер чарасы, һәм сез аны куллансагыз, мин бик шат булыр идем. Илүз апа, менә дуслар арасында карасаң инде, дуслар бик үз бәяне төшерәләр инде алар. Әйе. Особенно яшүсмер вакытта. Ләкин яшүсмер вакытта дуслар гына түгел, ата-ана да бик күп төшерә баланың үз бәясен. Менә нигә үз ата-анасы баланы шулай иттереп аска төшерә икән? Менә беләсезме, чын мәгънәсендә бик нык авыр сорау бу, Алия, әйме? Чөнки мин үзем дә әни кеше, чөнки бездә әти-әниләр һәм без дә балаларыбызны үстерәбез, һәм минем олы кызым менә 14 яшь тула, ул да 8нче класска бара, әйме? Һәм менә әйтергә кирәк, бу сорау миңа да менә төртә торган сорау, әйме? Шуңа күрә мин бу сорау өчен бик рәхмәтле дә, Алия, сиңа. Ни өчен әти-әниләр балаларын төртәләр микән, чыннан да менә минус якларын билгеләйләр микән, тагы да самооценкасы үз бәясе төшүгә йогынты ясыйлар микән? Бу әлбәттә инде әти-әниләр бик осознанный дип әйтәм инде, мин әйме, аңлы рәвештә эшләмиләр моны. Кечкенә вакытта ул ата-ананың да үзенең травмасы бар. Аны да менә шушылай төртеп һаман минус ягына күрсәтеп үстергәннәр, әйме? Аның дөрес модель поведение, димәк, үзен дөрес тоту модели булмаган. Аны да әти-әниләр шулай үстергәннәр дә, аңа осознанность килмәгән, һаман шуны дәвам итә һәм балаларында да нәкъ шуны тәрбияли. Әгәр дә мәсәлән миндә дә булды шундый момент, әйме, мин бик теге чорсыз идем кечкенә вакытта, тик тормас идем, энергический, әйме, баш кисәргел малайлар арасында үстем бит инде мин. Һәм мине дә әти-әнимнәр, әнием бигрәк тә инде менә малайлар кебек син, җыйнак йөрмисең, менә шулай гел төртә биргән. Әйме? Ләкин Аллага шөкер, миңа килде, әйтергә кирәк инде, аңлылык, осознанность, әйме? Һәм инде минем бу эшчәнлегем дә миңа бик нык ярдәм итә. Мин балаларның күбрәк тырышам плюс якларын күрергә. Плюс якларын күрергә, ой, син шундый матур диергә, син бу прическаң бик матур. Менә хәзерге вакытта бит әле балаларның менә битләрендә шундый бетчәләр дип әйтәбез инде, сыткычлар, высыпаниялар чыга, әйме, кыз баланыкы да, малай кешенеке дә күп инде. Мин аңа карамыйм, аңа игътибар итмәскә тырышам. Синең чәчең шундый матур, бу прическаң сиңа бик нык килешә, менә икенче ягын күрергә тырышам. Менә именно әйтергә кирәк, балаларында тискәре сыйфатларны күргән әти-әниләрнең, алар
әйтергә кирәк, үзләренең күңелендә аларның үпкә яши, үз әти-әниләренең. Һәм шул әйберләрне алар балаларында күрәләр дә, нәкъ шул балаларында шуны күрсәтәләр, төртеп күрсәтәләр. Менә ата-аналар әгәр дә әлбәттә инде кемдер аңа әйтсә, син балаңа менә дөрес эшләмисең дип күрсәтсә, указывать итсә, инде бик яхшы булыр иде. Ләкин менә әти-әниләргә дә мин сорар идем. Менә яшүсмер вакыт ул бик кыска вакыт. Ул бары тик менә 12 яшьтән 16 яшькә хәтле вакытны ала, 4 ел. Менә шул 4 елны дөрес итеп, аларның дусты булып, балаларыгызның дусты булып, аларны аңлап, мин әйтмим аларның напабаду дибез бит, бөтенесен көйін көйләргә. Юк, кирәк түгел. Әлбәттә, инде балаларның да төрлесе бар, алар манипулировать итәргә дә бик нык осталар, ата-аналар әгәр дә менә шул 4 елны балаларына дус булып, алар белән аралашып, нәрсә кирәк аңа, ничек итсә дөресрәк, нишләсә ярдәм итәләр, ул нинди очракта, менә шул сорауларны күбрәк биреп, балаларны аралашып калса, шул 4 елда ул бик матур итеп баласын формалаштырачак һәм инде дөрес үз бәяле, мин әйтмим югары үз бәяле. Югары үз бәянең аның тагы үзенең сәер яклары бар, дөрес үз бәяле бала тәрбияләячәк ул. Аннан соң аңа алга таба егетләр белән, анда егетләргә кызлар белән мөнәсәбәтләр төзергә дә җайлар булачак, Менә хәзер мин сезгә шул моментны да әйтеп үтәсе килә, хотя син андый сорау бирмәсәң дә, менә түбән үз бәяле кеше мөнәсәбәтләр төзегәндә, ул һәрвакыт үзен, ничек әйтергә кирәк, түбән хис итәчәк бит инде семьяда, гаиләдә. Һәм ул һәрвакыт басылып, басынкы булып, ире нәрсә әйтсә шуны эшләп, яки анда хатыны нәрсә әйтсә шуны эшләп, менә шул дәрәҗәдә басылып, матур мөнәсәбәтләр төзелмәячәк ул. Ул анда әйтергә кирәк бик дөрес булмаган мөнәсәбәтләр, токсичные отношения дип әйтәләр инде, токсичные отношения, аны инде аңлыйсыздыр, шундый мөнәсәбәтләр төзеләчәк. Шуңа күрә, хөрмәтле әти-әниләр, сезгә бигрәк тә минем мөрәҗәгатем, балаларыгызның менә шушы 4 ел вакыт эчендә, дөрес итеп формалашуына ярдәм итегез зинһар өчен, чөнки түбән үз бәя, ул социаль менә җәмгыятьтә үз урынын таба алмаган кешеләрнең сыйфаты. Менә кемгә генә карасагыз да, җәмгыятьтә үз урынын таба алмаган икән, ямьсез тормыш алып бара, ямьсез юлларга кереп киткән, ул нәкъ тә менә түбән үз бәяле кешеләрнең кемнеңдер артыннан иярә, аның үзенең фикере юк, үз бәясе юк, шуның аркасында менә юлдан язган, Алла сакласын, балалар, кешеләр дип әйтәм инде өлкән яшьтәге, менә шундый кешеләр барлыкка килә. Шуңа күрә әти-әниләр, зинһар өчен балаларыгызга игътибарлы булсагыз иде. Аннары менә яшүсмерләр безнең бу тапшыруны караганда, яшүсмерләргә киңәшем. Әгәр дә сезнең әти-әниләрегездән поддержка дип әйтәм инде, аңлау юк икән, үз бәягезне һаман саен төшерәләр икән, табыгыз шундый кешеләр. Сезгә ярдәм итәрлек. Мөрәҗәгать итегез аларга, ярдәм сорагыз алардан. Алар сезне үстерүгә, үз бәягезне күтәрүгә, сезне чыннан да дөрес юнәлешкә, юлга чыгарырга, сезгә ярдәм итәргә торучы янәшәдә кешеләр җитәрлек. Йомылып ятмагыз, ачылыгыз һәм беренче адымны үзегез ясагыз. Менә шу түбән самооценканы күтәрү авырмы һәм озак вакыт кирәкме аңа? Авыр, әлбәттә. Менә ул беләсеңме, яшь үзенчәлегенә дә карый. Менә мәсәлән, безнең әле 12 яшьтә яшүсмер өлешенә керәбез генә, әле анда бала-чага гына. Бала-чага аңа түбән самооценка, югары самооценка дигән әйбер юк, алар өчен әле әти-әни, бөтен кеше тигез, минем дус, бүген дус, иртәгә дус түгел, минем подруга, не подруга, менә шулай. Менә 12 яшьтән менә хәзер китә инде безнең ипләп кенә формалашу. Менә әгәр дә 16 яшьтә мәсәлән, түбән үз бәяне күтәрергә авыр. Һәм аңа еллар кирәк. Һәм түбән самооценка бит әле үз бәя нәрсәгә бәйле рәвештә. Ички халәтме, әллә тышкы кыяфәтме? Менә икесе дә мәсәлән, аны менә мәсәлән тышкы кыяфәте красотка булырга может. Ички ягында мин моны булдыра алмыйм, мин моны эшли алмыйм. Анда инде без этаплап куябыз. Менә, например, 3 шаг билгелибез. Нәрсәләр эшләргә тиеш ул. Шул эшләрне эшләде, нәтиҗәне күрде, күтәрелде.
менә 1 ел дәвамында ул үзенең самооценкасын күтәрә. Бу ички хәлләр турында сүз бара. Тышкы кыяфәт мәсәлән, әйме? Аңа анда борыны ошамый, ул бит әле шундый момент, әйме? Дуслар, сез дә мин белән килешерсез. Яшүсмер вакытта бөтен әйбер дә пропорциональ рәвештә үсми. Куллар узын, аяклар ничектер, әйме? Борын формалаша, әйме? Анда колаклар, скулы, ирен, күзләр, анда кашлар бөтенесе формалаша башлый. Һәм анда ниндидер йөздә ниндидер бер тупаслык була. Шулай тоела ул сезгә. Сезгә шулай тоела. Безгә исә ул гади табигый хәлләр. Һәм менә шушы вакытта тышкы кыяфәтнең инде анда кемдер анда нәрсә белән генә риза булмаса да, әйме, аңа шулай ук вакыт кирәк. Кайбер моментларына әйме үзгәртеп була. Кайбер моментларны үзгәртеп булмый. Менә кашны мәсәлән үзгәртеп була. Әзенә формасын китереп, әйме, борынны бит инде үзгәртеп булмый. Аны кабул итәргә генә кирәк. Шуңа күрә кайбер ысуллар белән, әйме, мондай специалистларның ярдәме дә кирәк. Әгәр дә ул бик нык авыр икән, менә миңа бер бала 16 яшьлек бер кыз бала йөрде, әйме, без аның белән 1 ел дәвамында менә эшләп киләбез әле һаман. Менә аның белән дә ул инде хәзер үзен күпкә иркенрәк, күпкә икенче төрлерәк хис итә. Чөнки ул адымнарны эшләгән саен үз нәтиҗәсен күрә, аңа да вакыт кирәк. Ул сиңа менә, хоп, бүген без синең белән сөйләштек, иртәгә Оля урамда йөри, югары самооценка ва югары үзәклек юк әлбәттә. Шуңа күрә дуслар, бу һәрберсенә дә инде әгәр дә теләк бар икән, күпмедер вакыт кирәк. Күтәрергә. Менә түбән самооценка белән барсы да ачыкланды, аңлашылды. Ләкин бар бит әле югары самооценка. Киресенчә артык югары. Ул нәрсә белән бәйле? Менә мин аны баягынак та әйтеп киттем бит әле, менә кайвакыт ике төрле самооценка чыннан да үз бәя бар. Нормаль үз бәядә яшәргә кирәк. Түбән үз бәяне аңладык инде, шулай ук югары үз бәядә була. Югары үз бәяне дә шулай ук әти-әниләр формалаштыра башлый, һәм бу артык мактаудан. Менә ул минем малайым әйтәм, ул минем принц, король, һәм кичкенә вакыттан шуны аңа внушать итеп әйтәм, сеңдереп үстерәләр, ул үскәч тә кулыннан бер эштә килмәсә дә, үзенең гамәлләренә үзенең тотышы туры килми, не соответствует дип әйтәбез инде, шундый югары үз бәяле кеше булып формалаша ул. Һәм ул җәмгыятьтә бөтен кешенең ачуын китерә. Нормаль үз бәялеләрне дә, һәм түбән үз бәялеләрне дә дөресен әйткәндә ачуын китерә. Ачуын китерү генә түгел, әле шуның аркасында үзенең башына хәтәр генә мүкләшкә дә ала. Чөнки ул кулы ятмаган, мәсәлән, булдырып чыга алмаган эшкә тотына. Чөнки үзе турында менә шундый фикердә, мәсәлән, кулы ятмаган эшкә тотынып, башкарып чыга алмаска мөмкин, ниндидер бер әйбергә сүз биреп, тоже бана сүзендә тора алмаска мөмкин. Менә шундый инде ул, һәм инде дөресен әйткәндә, безгә әле психологиядә укыган вакытта да аны шулай кызык сөйләгән, тренинг үткәндә дә аны әйтеп үттеләр, түбән самооценканы үзе аңлап, күтәрергә тырышып, үзе эшләргә тиеш, югары самооценканы үзе аңлап эшләмәячәк, тормыш аны үзгәртәчәк дип әйтәләр. Чөнки инде менә шундый ситуацияларга эләгәчәк ул, тормыш аны түбәтәенә дөресен әйткәндә бирәчәк, һәм аяллакай булай булды бит әле, бу дип ипләп кенә үзенең урынына төшәчәк. Менә шундый момент бар. Тормыш аны тигезли, тормыш аны ипләп кенә үз урынына төшерә, чыннан да. Ни өчен? Чөнки менә югары үз бәяле яшүсмер килеп керде уку йортына, мәсәлән, анда инде хәтәр генә характерлары формалашкан егетләр, кызлар, аны ипләп кенә шап, урынына төшереп утырталар бит инде, менә аны күрәсезме, тормыш. Әгәр дә ул күреп ала икән, минем бит үз бәям чыннан да югары икән, миңа чыннан да бу тормышта миңа авырлык китерә, шуңа күрә инде ул үз өстендә эшләр, инде югары үз бәяне ипләп кенә төшерү өстендә дә эшли ала. Андый да очраклар бар. Мәсәлән, югары үз бәяле кеше бер кайчан да кешенең сүзен өстен калдырмай, ул соңгы булып әйтеп куя. Бетерә, минем сүз соңгы булырга тиеш. Всегда теге в своей правоте диләр бит әле, ул һәр вакыт дөресенә, ул гына дөрес, ул гына менә впереди поезда дигән, поездан алда чаба, ул гына дөрес, аныкы гына ни түгел, менә шулай бит инде чаба. Анысы бар. Һәм менә шул әйберләрне кешеләр белән конфликтка керә һәр вакыт, ачуланыша, тавыш күтәрә, ызгыша, һәм менә күрәсезме, аның тормышында менә шушы бөтен әйберләр дә плюска түгел.
Анан иплеп кенә дуслары читләшә башлый, әйме, коллегалары иплеп кенә әгәр дә ул эштә булса инде, әйме, укуда икән, студентлар икән, бергә менә әйтергә кирәк, группадашлары иплеп кенә читләшә башлый. Һәм менә шуны сизеп ала икән, ул иплеп кенә үз өстендә эшли ала. Аны да иплеп кенә югары үзбәяне дә, әгәр дә кешегә осознанность дип әйтәм инде, аңлылык килә икән, ачыклык килә икән аңына, дөрес эшләмим бит мин дигән. Ул аны иплеп кенә үз җаена тагын нормальный дип әйтәм инде, нормаль дәрәҗәгә төшерә ала. Аңлашылды. Ә менә кайсы самооценка куркынычрак, түбәнеме, әллә инде наоборот югарысымы? Түбәне. Кеше өчен түбән үзбәя куркынычрак. Ул үзен таба алмый тормышта. Югары үзбәя ул тормышта кеше таба үзен. Әйме, ул алга бара, но әзрәк кенә тормыш аның нисенә түбәсенә инде әзгенә сабаклар белән аны ипләп кенә үз урынына төшерә. Ул аңа әйтмим менә прямо дип әйтик әле. Шул хәтле начар дип әйтә алмыйм мин югары үзбәяне. Менә практикада безгә күрсәтә, гомумән нидә теориядә дип әйтәм инде шуны аңлата безгә, әйме. Югары үзбәя әле ул башта хәтта яхшырак та менә килеп чыгарга нигә җәмгыятькә, әйме. Аннарысын инде җәмгыять күрә бит инде ул компетентлымы, әйме, белеме җитәме, аның тәҗрибәсе җитәме, мөмкинлекләре гамәлләрдә җитәме, әйме, аның менә шул әйберләрне күреп ала да тормыш җәмгыять һәм аны ипләп кенә үз урынына дың төшерә. Түбән үзбәя кешене бетерә торган әйбер. Ул аны үстерми торган әйбер. Ул аңа һава бирми торган әйбер. Ул аңа сулыш бирми торган әйбер. Ул аны күмә торган әйбер. Дөресен әйткәндә, шул дәрәҗәдә әгәр дә син үзбәяң синең чыннан да начар икән, әйме, син бу тормышта үзең турында җәмгыятькә сүрен сала алмыйсың. Менә мин бу тормышта бар, мин бу дөньяда бар, минем менә шундый мөмкинлекләрем бар дип әйтә алмыйсың. Әгәр дә әле ул нормаль самооценкалы кешедә болай дип әйтелмәскә мөмкин. Ул хотя бы теге әйтәләр бит әле, әгәр дә сине кешеләр күрүен теләсәң, син юк һич тә юкта торып бас. Менә торып басырга булса да кирәк, әйме. Анда кая теге кулы булган бу мине күрегез түгел әле, торып бас. Әгәр дә син кеше минем турда күрсен белсен дип әйтәсең, син юк һич югында торып бас. Менә шуны кебек. Шуңа иң куркынычы бары түбән үзбәя белән бирәк көрәшергә кирәк. Хәтта менә әти-әниләр күрәр икән баланың түбән үзбәя икәнен. Юк, әти-әниләр аңа үзбәясен түбән булырлык бернинди дә гамәл кылмасалар да, бала табигате белән бик тыйнак булып туырга мөмкин. Тыйнак шундый. Тыныч, тыйнак, уялчан табигате шундый аны, әйме. Аны әти-әни күргән икән, ипләп кенә улым яки кызым. Сез аңа, улым, кызым, синең түбән икән кирәк үзбәяң. Алай ярамай. Менә бит син шул ягың бар, бу ягың бар дип төртеп күрсәтергә түгел аңа. Җайлап кына нәрсәдер эшләде. Уңганда инде син, алтын инде улым синең кулың. Алтында инде син минем кызым. Менә шулай. Синең үзбәяңне әйдә үстерим әле дип түгел. Әгәр дә сез аны шуны ачыклап инде абача әйтеп синең үзбәяңне үстерергә кирәк, син түбән үзбәяле дип әйтәсез икән, бала аны гомумән менә үзенә блок куя да кабул гына итми. Сезгә менә җайлап кына берәр шәп куйды. Молодец та инде. Алтында инде үзеңнең кулкайларың. Кызым, улым, яки мин менә шулай эшли алмас идем. Ярый, сез бар әле. Менә шундый сүзләр белән нитергә канатландырырга үстерергә кирәк балаларны. Шу проблемалар белән психолог белән эшләргә кирәкме, әллә инде яшүсмер үзе генә дә чыга аламы бу проблемалардан? Әле ул бит менә беләсеңме, яшүсмергә әгәр дә психологка, психологка килә икән, әйме, менә аңа рәхмәт әйтергә кирәк. Чыга ала әлбәттә, ләкин травмалар белән чыга. Менә без дә травмалар белән чыктык. Без бөтенебез дә травмалар белән чыктык. Яшүсмер вакыттан чыкмый калган беркем дә юк. Ләкин һәрберебез ниндидер бер травма белән чыга. Без аны яшәү рәвешендә проработка диләр бит инде. Без аны яшәү рәвешендә үзебез өчен аңлап, үзебез өчен ачыклап, менә шушының өчен әйткән булган икән, менә моның өчен әйткән булган икән дип, без аны үзебез өчен аңлап, кемнәрнедер гафу итеп, кемнәрдер онытып, кемнәрнедер давай до свидания, сау булыгыз дигәнме? Без аларны җибәрә алабыз, ләкин ул безгә күпме тормышыбызны формалаштырганда, мөнәсәбәтләрне төзегәндә
комошаулый. Шуңа күрә, әгәр дә мөмкинлекләре бар икән, чөнки бөтен балалар да бит ул әти-әниләренә ачылып бөтен әйберне сөйләп бетермиләр. Шуңа әгәр дә әти-әниләрнең мөмкинлекләре бар икән, балаларыгыз сезнең каршы түгел икән, җибәрегез. Менә елга бер булса да, или ярты елга берме психологка барып кайтсын сезнең балаларыгыз. Просто сөйләшеп кайтсын, ачылып кайтсын, үзенең борчыган сорауларны әйтеп кайтсын. Соңыннан сез ипләп кенә психолог белән үзегез дә киңәшеп аласыз. Менә мәсәлән, миңа яшүсмерләр йөри, яшүсмерләр миңа килгәннән соң әти-әниләре минем белән элемтәгә чыга. Мин әти-әниләргә баланың нәрсә сөйләгәнен сөйләмисең анда. Нәрсәләргә игътибар итәргә генә әйтәм мин. Менә шундый моментларга игътибар итегез әле зинһар өчен. Менә шул сөйләмегез дә, менә шул әйберләргә игътибар итегез әле. Аны бит инде баланың миңа шушыларны сөйләде дип беркайчан да андый әйбер әйтергә ярамый. Әгәр дә әти-әниләр менә чыннан да сизәләр икән, менә күп вакыт әти-әниләр мөрәҗәгать итәләр кайчан уже эш бетте соң. Баланың уже самооценкасы формироваться ителгән, формалашкан үз бәясе, бала инде дөресен әйткәндә юмылып беткән, бүлмәсеннән чыкмый, социализация җәмгыятькә чыгу дигән әйбер юк, аралашу дигән әйбер юк. Һәм әти-әниләр менә чаңсуга башлыйлар, минем бала белән нәрсәдер не так. Нәрсәдер не так, или аның баласы белән 13 яшьтә үк, түгел менә 16 яшьтә. Шуңа күрә мин әти-әниләргә балаларына барыбер игътибарны, вакытны табарга сорар идем. Сезнең дә практикагызда күпме шундый очраклар? Әйе, менә соңгы арада күбәя башладылар. Мин инде башта практикамны башлаганда, мин бары өлкән олы кешеләр белән чыгыш ясыйдыр, аралашадыр һәм эшлидер. Хәзер менә яшүсмерләрнең саны чыннан да күбәя башлады. Һәм әйтергә кирәк беләсезме, Алия, нәрсәне дә игътибар итәм мин. Бары теге сарафанны радио дигән әйбер бар бит инде, Менә бер яшүсмер килә, әйтәм, мин бардым психологка, икенчесе ипләп кенә тартыла. Менә шул әйбернең чыннан да гадәти хәлгә керүенә сөенәм мин. Чөнки ул чыннан да кешегә ниндидер бер этабында ярдәм. Рәхәтләнеп бер ачылып сөйләште. Мин әйтмим, менә мин кайбер кешеләргә әйтәм дә, бер тапкыр килеп җитә психологка, бер тапкыр киләсең, аңлыйсың, нәрсәләр синең өчен кыйммәтле. Аңладың үзең өчен кыйммәтләрне, язып аласың икән, язып аласың, язып алмайсың икән, исеңдә калдырасың, һәм ипләп кенә инде тагын тормышыңны яшәүне дәвам итәсең. Әгәр дә кирәк икән, тагын повторны кабаттан киләсең инде. Ләкин менә соңгы арада яшүсмерләр күбәя башлады. Ул тормыш белән дә бәйледер, Алия, чөнки барыбер дә хәзер бит инде психологка йөрүне нормаль рәвештә кабул итә башладылар. Бу бигрәк тә татар, әйтергә кирәк, татар милләтенә яңа кереп бара әле, һәм шуның белән дә бәйледер, күбәяләр яшүсмерләр. Рәхмәт бик зур итеп бу әңгәмә өчен. Үзем дә яшүсмер бала буларак миңа бик файдалы, кызыклы булды дип әйтә алам. Рәхмәт сезгә бик зур итеп. Зур рәхмәт, Алия, үзеңә дә чыннан да инде бу тапшыруны карагачтан да безнең яшүсмерләребез дә шулай әти-әниләр дә үзләренә файдалы моментларны алырлар дип ышанасы килә. Алга таба да инде тапшырулар булыр дип ышанам, Алия, сиңа бик зур уңышлар бу башлаган эшеңдә. Бик рәхәт булды миңа, һәм мин сиңа бик рәхмәтле. Үзегезгә дә рәхмәт. Сау булыгыз. Сау булыгыз, дуслар.